Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәрдәшләр фатирларда һаман салкын дип зарлана. Җылылыкны барлык йортларга кайчан бирерләр? Шәһәр ишек алларындагы юллар начар хәлдә. Чокырлар, җимерек асфальт юл хәрәкәтендә катнашучыларга комачаулый. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Шел Татар театры кунаклар кабул итә. Гастрольләр белән Калмыкия Республикасының драма һәм комедия театры артистлары килгән. Шәһәрдәшләр фатирларда салкын булуына зарлануларын дәвам итә. Бүген 51-нче, 52-нче, 42-нче, 46-нчы микрорайоны, шулай ук Зәп һәм Гыс йортларында яшәүчеләрдән Чалтывының кайнар элемтәсенә дистәләгән хәбәр килде. Берәүләр түзеп булмаслык салкынга зарлана, икенчеләре фатирлардагы җылылыкны өлешчә бирүләр турында хәбәр итә. Чаллы җылылык шелтәрләре компаниясының аңлатуларынча, 23 сентябрьдән 25-нә кадәр җылылык бирү буенча рөхсәт шәһәрнең барлык идарә итүче компанияләренә җибәрелгән. То, что сегодня у нас работы по запуску отопления в стадии завершения, может даже показать вот простой пример о том, что вот общий отпуск тепловой энергии более 10 тысяч тонн сейчас. Это без малого практически как зимний режим. Поэтому мы твердо уверены, что практически в город выполнена подача тепловой энергии, и речь может идти о нескольких десятках жилых домов, по которым, я думаю, управляющая компания до конца этой недели доработает. И к выходным дням надеюсь, что все жилые дома будут уже с теплом. Бүтін жердә чокырлар ишек алдында машинада йөреп булмый. Шундый зар белән Чалтывының кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Ни өчен йорт яны юллары яңартылмый, проблеманы шишәр өчен кая мөрәҗәгать итәргә? Бу хакта алдагы сюжетыбыз. 4706 адресы буенча урнашкан йортта яшәүчеләр ишек алды юлларын начар хәлдә дип зарлана. Тирән чокырлар, җәяүле юлы кырыендагы бордюрлар урыны белән җимерек. Юл ватык, тротуар җимерек, машинада йөрергә бик җайсыз. Монда әниләр коляска белән ничек инде монда бәбәләр белән. 47-нче комплексның җирле үзидарә рәисе дә әлеге проблема турында белә. Биредә ремонт эшләре башкарылачак дип хәбәр итте Ольга Малышева. Старший по дому, вот 4706, Созиной Валентины Константиновны, был поднят как раз вопрос по поводу ремонта вот этих дорог. На что она уже получила ответ, значит, в 2020 году вот это место с этими ямами все будет отремонтировано. Шундый ук хәл Зәбистәсендәге 1504 айырты ишек алдында, монда да йөрергә уңайсыз дип әйтә шәһәрдәшләр. Җәй көне ремонт булырга тиеш иде. Юллар җимерек, машинада авыр йөрергә. Әлеге мәсьәләгә ачыклык кертер өчен без Жилкомсервис идарә итүче оешмасына мөрәҗәгать иттек. Мы, безусловно, поднимем обращение граждан, которые у нас были по данному адресу, посмотрим, действительно ли поступали обращения в управляющей организации или нет. В каждом конкретном случае мы, безусловно, будем разбираться. По всем имеющимся вопросам рекомендуем обращаться в управляющую компанию Жилкомсервис. Ишек алларында юлларны капиталь ремонтлау мәсьәләсен хәл итү өчен шәһәрдәшләргә беренче чиратта идарә итүче компанияларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Проблеманы хәл итүне сорап йортта яшәүчеләр исеменнән махсус хат языла. Мәрьям Файрушина, Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шулай ук шәһәрдәшләр проспектлар төзекләндерелә, ишек алды юллары юк дип канәгатьсезлек белдерә. 54-22 йортында торучылар ишек алдындагы юлларга күптән ремонт кирәк дигән фикердә. Урынга хәбәрчебез чыкты. 54-22 адресы буенча урнашкан йорт 30 ел элек төзелгән. Шуннан бирле ишек алды юлларына бер тапкыр да капиталь ремонт ясалмаган булмаган дип әйтә шәһәрдәшләр. Здесь яма вот это плохо вот на этой стороне. От 21 дома ямкой. Разбитые все. Камни везде от дороги валяются. Многие тормозят, не успевают затормозить, врезаются. 54-нче комплексның җирле үзидарә рәисе әйтүенчә, безнең ишек алды проектының вәкилләре бу проблема турында белә. Биредә яшәүчеләр ишек алды юлларын төзекләндерүен сораган, ләкин бу эш башкарылырмы, билгесез. Мы пишем даму под письма, просим их, чтобы они в план следующего года включили ремонт, вот, допустим, этих внутриквартальных дорог, этих проездов, этих всех. По крайней мере, знаете, вот весной там где-то в арках заделали ямки, и то это, мне кажется, вот точечно по письму, по обращению жителя. Или я там писала. Автомобиль юллары предприятиесендә киләсе елга ишек алды юлларын ремонтлау буенча республика программасы башкарылырга тиеш дип аңлаттылар. Төзекләндерү эшләре кайсы микрорайоннарда булыр, әлеге хәл ителмәгән. Мәрьям Файрушина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Эгер сіздің бірерінде проблема бүршісі кешатлықлы хабар жеткіресігіз келсе, біздің редакцияның қойнар әлімті телефонына шолтыратығыз 51-31-31 номері тәулік бойына ашлы. Қысқақ доқтансы хабарыңызны қолдырығыз. Біздің хабаршылары біз сіздің әлімтәге кірі проблемағызны халеттерге болышыр. Шолтыратқаш исімігізні әм телефон номеріңізні қолдырған ұтмағыз. 2 декабрда транспорт һәм жер үшін физик затлар милкіне салым төлеу вақыты шығам. Шәһәр бюджеті 957 миллион сумға тоғыланырға тиеш. Узған ел білен шағыштырғанда салымларының ғымыми суммасы 68 миллион сумға ортқан. Шалы салым қызметі тарафынан 425 мың білдіру әзірленген, олар қойбір өзгерішлер кешірген. С налогового периода 2018 года введен коэффициент, ограничивающий ежегодный рост налогов на не более чем на 10% по сравнению с прошлым годом. В уведомлении содержится вся информация для уплаты имущественных налогов, поэтому отдельные платежные документы вместе с уведомлением не направляются. Также в уведомлении имеется информация для перечисления налогов, реквизиты для перечисления налогов, QR-код и штрих-код для быстрой уплаты налогов через платежные терминалы и мобильные устройства. Россия федераль салым хезмәте сайтында теркәлгән шәһәрдәшләргә белдерүләр шәхси кабинетларга юллана. Алар шәһәрдәшләргә 1 ноябрьгә кадәр җибәреләчәк. Салымнарны вакытында түләмәгән очракта өстәмә сумма исәпләнәчәк. Шалыға тәугі тапыр Калмыкия Республикасының Рус драма һәм комедия театр артистлары килде. Шәһәрдәшләр өчен 2 спектакль әзерләнгән. Испан язучысы Алехандро Кассоның иртәнге фея һәм Россия драматургы Никита Вороновның страсти по Торчалову. Артистлар татар драма театры сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Мы были в Мензелинске, в Нижнекамске, в Елабуге. Не в избалованные столицы поехали, Казань и так далее, а именно вот в города, где имеются площадки театральные и где не так часто бывают настоящие драматические театры. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Набережно-Челнинский государственный театр «Кукол» открывает новый театральный сезон. Мы вас ждем у себя 13 октября. Сказка началась. Поступил свежий подсолнечный мед 660 рублей за 3 килограмма. Цветочный мед 800 рублей за 3 килограмма. Рынок Южный, павильон 24.